بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugün indi biz Fatiha surəsinin təfsirini başlap jibəribіз. Alдағы dərslerde bit indi Fatiha surəsinin uzun şəligi, anın isimləri, anın üstünlüğü turunda сөйләп киткәни. Bugün indi birinci ayetке kirişirbiz. Иң birinci biz укыйбыз Elhamdülillahi Rabbil alamin дип. Yani barcha maqtau alemlerinin Rabbisi, terbiyəçisi, hem hocası bulan Allah'a tiyişli. Demek birinci ayette biz nişlibіз iken Allahu Teala'nı maqtıyız. Нәрсә дип? Elhamdülillah дип. Yani maqtaular kimgә дип? Allahu Teala'ga дип инде. Alemlerinin Rabbisi. Hem bu maqtau була бит инде ике төрле. Birincisi ялағайланып, нәрсәләр булса, бу кешедән өмет итеп мактау. Мәсәлән, гадәттә эштә эшләгәндә шулай бит, хуҗа дик, начальник дик, директор дик, премия аласың килсә, әзрәк кенә теге карьера баскычы буенча үсәсең килсә, син аңа ялағайлана башлыйсың инде. Тагын да сиңа яхшырак урын бирсен өчен, хезмәт хакын арттырсын өчен. Әмма бу ихлас эшкерсез мактау түгел. Бу ялағайлану. Мактауның икенче төре чынлап торып, менә ихлас күңелдән аны яратып, хөрмәт итеп, улуглап мактау. Һәм монда да менә Элхамдүлиллах без Аллаһы Тәгаләне чын күңелдән яратып мактыйбыз. Ни өчен? Чөнки ул бу дөньяда шушы галәмнәрне бар итүче, безгә күп төрле ниъмәтләр бирүче. Һәм ул кодрәт иясе, көч иясе, ул бар нәрсәгә дә кодрәтле, ул бар нәрсәне дә эшли ала. Кун фәякун, бул дип әйтә һәм булачак. Шуңа күрә камил кодрәте өчен без аны мактыйбыз. Инналлаһ аля кулли шәйин кадир. Дөреслекдә Аллаһ һәр нәрсәгә кодрәтле, бөтен нәрсәне булдыра ала. Һәм шуны тоеп, шуны чынлап торып, бар нәрсәне булдыра алганга без аны инде мактыйбыз, улуглыйбыз, данлыйбыз. Һәм ул шушы күкләрне, җирләрне бар итүче. Ничек Аллаһ Тәгалә Ан'ам сүрәсендә әйтә бит: Элхамдүлиллаһилләзи халакас самавати вал арди. Аллаһ Тәгалә тагын мактау булсын ди, чөнки ул күкләрне, җирләрне ди бар итте ди. Һәм Куранда монда да без Аллаһтан чын күңелдән шушы барча бар иткән ниъмәтләре өчен рәхәтлек белән күңел түреннән чыгып ярату белән мактарга тиешбез. Һәм менә шулай итеп күңелдән чыгарып мактаганда бөтен нәрсәне аңлап, менә Аллаһ Тәгаләгә бөтен нәрсә белән идарә итә. Аңа бөтен шушы мактау тиешле дип, безнең күңелләр дә тынычлана. Чөнки ничек инде тынычланмасын, син шушы галәмнәрнең хуҗасын мактыйсың, улуглыйсың. Аллазина аману ва татмаинну кулубухум бизикриллаһ, ала бизикриллаһ татмаиннул кулуб. Кемнәр дә иман китерделәр дә, аларның каләпләре, йөрәкләре тынычлана ди, Аллаһны ди искә төшергәч ди. Аллаһны зикр иткәндә ди, Аллаһны зикр итеп инде ди, каләпләр тынычланмый ди. Һәм каләпләребездә, күңелләребездә һәр вакытта да тыныч булсын ия. Тынычлык, бигрәк тә күңел тынычлыгы керсен ия, шушы Аллаһы Тәгаләне зикр итеп, Аллаһы Тәгаләне истә тотып. Һәм без инде Аллаһы Тәгаләне һәр вакытта да шушы истә тотып, мактап, аңа шөкерсәнәләр әйтеп торырга тиешлебез. Һәр вакытта да. Чөнки ул ана хакыйкый бирүче. Һәм менә ашасак та, эчсәк тә, берәр эшне эшләп тамамлагач та, безгә Аллаһы Тәгалә мактап куярга кирәк. Чөнки нәтиҗәне шушы ризыкны бирүдә, шулаймы? Шушы эшне эшләргә сәламәтлек бирүгә, шушы эшне ахырына хәтлек җиткерергә көч-куәт ярдәмне дә Аллаһы Тәгалә бирә. Без бары тик сәбәп кенә кылабыз. Шуңа күрә һәр вакытта да
су эчтекме, чәй эчтекме, кофе эчтекме, компот эчтекме, анда бутка ашадыкмы, плов ашадыкмы, аш ашадыкмы, без һәрвакытта әлхәмдүлилләһ дип әйтеп куярга тиешбез. Ничек Аллаһ Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям Муслим җыентында килә торган хәдистә: "Инналлаһ ла ярда анил абди якула акалата фаяхмадуху алейхи ва яшраб шарбата фаяхмадуху алейха". Дөреслекдә Аллаһ Тәгалә риза була ди шундый кешедән ди, әгәр дә ул ашаса ди берәр ризык ди, Аллаһ Тәгаләне мактап куйса ди. Һәм берәр нәрсә эчеп куйса ди, эчкәннән соң инде Аллаһ Тәгаләне мактаса ди. Менә шушындый кешедән Аллаһ Тәгалә инде нәрсә ди? Риза ди. Менә монда да әлхәмдүлилләһ, алиф артикле белән керә. Димәк, бу күрсәтә барча мактаулар Аллаһка гына тиешле. Мәхәббә камилә, әлхәмдүлилләһ. Ягъни чөнки бөтен нәрсә нишәп бөтен мактау Аллаһка тиешле дибез, чөнки Аллаһ Тәгалә дә бар нәрсәне бирүче, бар нәрсә белән идарә итүче, камил зат. Кешене мактасак та, ул камил түгел, идеал түгел, аның кайдыр хаталары бар, кайдыр кимчелекләре бар. Бөтен нәрсәне булдыра алмый ул. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне булдыручы. Һәм теге хәтта менә кеше сиңа бер нәрсә бүләк итсә дә, китап бүләк итте дигәндә, телефон бүләк итте дигәндә, машина бүләк итте ди, төрле генә бүләк итсә дә, без инде ул кешене мактыйбыз, шулай бит. Әмма ахыр чиктә ул кешенең күңеленә, йөрәгенә уй-фикер салды, менә шушы кешегә анда китап бүләк итим әле, яки анда телефон бүләк итим әле, күлмәк бүләк итим әле, яки башка нәрсә. Кем салды аның күңеленә? Аллаһ Тәгалә. Ягъни шушы сиңа берәр кеше бүләк ясаса да, аны Аллаһ Тәгалә сәбәп итеп алды сиңа шушы бүләк бирергә дип. Әмма хакыйкатьтә аның асылы кемгә кайта? Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ бирдерде сиңа шушы бүләкне, шуңа да без менә бу мактауны, кешегә без рәхмәт әйтергә тиешбез, һич шиксез. Чөнки кем кешегә рәхмәтле булмый, ул Аллаһка рәхмәтле түгел. Чөнки кеше сиңа яхшылык кылды икән, изгелек кылды икән, бер нәрсә булышты икән, без аңа рәхмәтле булырга тиешбез, рәхмәт әйтергә тиешбез. Ким дигәндә рәхмәт дип, Аллаһның хәерле әҗр-савабы булсын дип, җәзакаллаһ хайран дип. Әмма аның асылы Аллаһ Тәгаләгә кайта. Шуңа күрә теге дуада бар ишне, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әгәр берәр нәрсә шатландырса ди, берәр нинди шушы бүләк алсаң ди, берәр нинди ниъмәт килсә ди, син ди нәрсә ди? Әлхәмдүлилләһи би ниъмәтиһи тәтимус салихат дип әйтте. Аллаһка барча мактау ди, аның ниъмәте белән изгелекләр эшләнә ди. Һәм киресенчә берәр нинди бәла-каза килсә, берәр ышанмаган нәрсә булды икән ди, әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл, нәрсә генә булса да Аллаһка мактау дип әйтте. Ягъни мусульманның тормышы һәр вакытта да бәйле Аллаһны мактау, Аллаһны олуглау, Аллаһ Тәгаләне данлау белән. Бу хадис безнең Ибн Маҗа җыентыгында килә. Нәрсәдә бу шатлансак та, кайгырсак та, без Аллаһ Тәгаләне инде мактарга тиешбез. Әлхәмдүлилләһ, лилләһ. Ягъни Аллаһның иң күркәм, иң бөек исеме лилләһ, Аллаһка. Аллаһ ул хакыйкый илаһ, мәгъбуд дигән сүз, табыну объекты. Чөнки дөнья йөзендә илаһлар бик күп. Шулай бит? Илаһ, аның тамыры мә'лүһ, илаһ, табыну. Кемгәдер булса табына икән кеше, күңелен нәрсә белән булса да бәйле икән, ул илаһ дип атала. Дөнья йөзенә дә карасак, һәрбер кеше табына, шулай бит? Табынуны аңларга кирәкми, путка гына, сынга гына, анда сәҗдә кылып, дуа кылып утыруны. Юк. Менә күңелнең яшәеше нәрсәдән булса да курку, кемдәндер өмет итү, кемгәдер тәвәккәл кылу, кемдәндер ярдәм көтү, күңелеңне нәрсә беләндер, ышану. Бу миңа ярдәм итәчәк дип, менә моннан өмет итеп. Кеше бит һәрбер кеше нәрсәләр булса да ышана. Телиме ул, теләмиме, менә күңелен нәрсә беләндер булса да бәйли. Һәм менә бу санап киткәнчә курку, шулай бит инде, өмет итү, тәвәккәл кылу, сорау, ярдәм көтү, саклау, сыгыну. Ул бөтенесе гыйбадәтнең төрләре.
табынуның төрләре, итагатьнең төрләре. Шушы иләһтән нәрсәләр булса да өмет итү. Менә Аллаһ шушы иләһ тамырына алиф артикле кергәндә Аллаһ исеме барлыкка килгән. Һәм Аллаһ, ягъни хакыйкый иләһ, менә ул гына чынлап торып ярдәм итә ала. Һәм чынлап торып ул зыяннан саклый ала. Һәм шуңа күрә бөтен өметебез дә, куркуыбыз да, тәвәккәллегебез дә, соравыбыз да, ярдәм өмет итүдә Аллаһ белән бәйле булырга тиеш. Аллаһ хакыйкый иләһ. Һәм Раббил аламин. Рабб сүзе Раббысы дип тәрҗемә ителә инде ул татар теленә. Ягъни тәрбияче, хуҗа, халык бар итүче. Чөнки менә бөтен галактикаларны кем бар иткән? Аллаһ Тәгалә бар иткән. Рабб, халык бар итүче, бөтен күкләрне, җирләрне, кешеләрне, фәрештәләрне, бар нәрсәне дә Аллаһ Тәгалә бар иткән. Ва халака кулли шайин фақаддараху тaqdiran ди Фуркан сүрәсендә. Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне бар итте һәм үз тәкъдире белән бар кылды ди. Һәм бер нәрсәне дә инде Аллаһ Тәгаләдән башка беркем дә бар итә алмый. Аннары бит әле Хаҗ сүрәсендә дә шундый аят бар, менә без бит горурланабыз, моны бар иттек дип, моны ясадык дип, шулаймы төрле ачыш вакытында. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Я әйюхан-нас, эй кешеләр ди. Дуриба масалун фастами'у лах." Без сезгә ди күп мисаллар китерде ди, тыңлагыз ди. Ягъни тыңлагыз, уйланыгыз, фикерләгез ди. Иннал-лазина тад'уна мин дуниллахи. Менә сез ди Аллаһтан башка бүтән нәрсәләргә дуа кыласыз ди, сорыйсыз ди, ярдәм ит, бир, таләп итәсез диме? Әмма хаклыкта да ла яхлуку зубабан валау иҗтамау лах ди. Әмма ди менә ул иләһләрегез ди, сез табына торган пытлар, сыннар, күңелләрегезне бәйли торган башка нәрсәләр ди, хәтта ди бер шибенне дә ди бар итә алмый ди. Бөтен иләһләр ди җыелса да бер шибенне дә ди бар итә алмый ди. Ойлап кына карыйк. Бүгенге көндә без искусственный интеллект, без роботлар барлыкка китердек дип мактанышабыз инде. Әмма кичкенә менә шибен шикелле, шундый. Аның күзе бар име, үзе эчә ала, үзе ашый ала. Ул бит теге роботларда кешедән тора. Кеше аны кили алмый икән, үзе яши алмый. Ягъни сагыйсызлар. Хәтта ди менә җыелсалар да хәтта шибенне дә бар итә алмыйлар ди. Һәм Аллаһ та Фатир сүрәсенең 3-нче аятында әйтә: "Һәл мин халикин гайруллаһ ярзукукум минас самаи вал ард." Аллаһтан башка ди бүтән нәрсә ди күкләрдән һәм җирләрдән ризык биреп тора аламы ди. Аллаһ та сорау куя монда. Хәтта менә орлык утыртабыз бит җиргә, шулай бит бодай орлыгы булсын, арпа орлыгы, бәрәңге булсынмы. Менә кем ул орлыктан тишеп чыгарып, шундый бәрәңгеләр, башаклар, төрле үсемлекләр чыгара ала. Без утыртып кына куябыз бит җиргә. Ничек чыгасың ул менә? Шундый кичкенә генә, шундый озын булып шулай бит. Бер кичкенә генә бәрәңгедән анда 10 бәрәңге чыга. Ничек күзәнәктән тартып чыга? Без бит аны гати дип уйлыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Инналлаһ фалигул хабби ван навади", Ан'ам сүрәсенең 95-нче аятында. Дөреслектә Аллаһ орлык бертеген һәм җимеш төшендей яручы ди, чыгаручы ди. Афарайтум ма tahruthun antum tazra'unahu am nahnu zari'un ди. Менә бу урган иккән нәрсәләрегезне күрдегезме ди? Аны сез үстерәсезме ди? Әллә аны ди үстерүчебезме ди? Аллаһ Тәгалә сорау куя. Әгәр дә теләгән булсак ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, аны ди кырган чүпчар итәр идек ди. Шул сәбәпле сез ди гаҗәпләнеп кайгыга батырыгыз ди. Менә монда да Аллаһ Тәгалә уйланырга куша. Менә бу җирдән чыккан орлыклар да ди, җиләк җимешләр дә кемнән ди? Сез аны үзегез чыгара аласызмы ди? Бер орлыктан ди, шуның хәтлек күп җимешләр ди. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бар нәрсәне бар итүче. Һәм әле Раббысының икенче мәгънәсе нәрсә дидек? Ул тәрбияче, Рабб. Ягъни бу дөньяда тәрбияләп тора. Кеше азына башлый икән, сынаулар җибәрә, бәла-каза җибәрә.
шөкер итеп, риза булып яши икән, тагын да арттыра. Ягъни тәрбияләп тора. Теге тәрбиячеләр бар икән, садикта балаларны тәрбияли, шулай бит. Әгәр дә берәр начар гамәл кыла икән, почмакка бастыра, шулай бит инде. Шелтә белдертә. Әгәр дә киресенчә кушканны эшли икән, тагын да яхшырак эшләп җибәрде икән, инде тәмле әйбер бирә, мактап ала. Һәм дөньяда да без бер төрле генә яшәмибез. Гөнаһка батты икән, бәла каза килә. Кушканнарны үтәп яшибез икән, шөкер итеп, бар нәрсәдән канәгать булып, намазын укып, садакасын биреп, уразасын тотып, Аллаһ Тәгалә күңелгә тынычлык сала, тагын да малыбызга бәрәкәтен бирә. Ягъни карап, тәрбияләп тора. Кеше күп артып китмәсен өчен, җанны да ала бу дөньядан. Ягъни Аллаһ Тәгалә шулай ук идарәче, бар итүче, идарәче, тәрбияче, мудаббир. Ягъни бу галәмнәр белән идарә итеп тора. Көн саен кояшын чыгара, кояшын батыра, үз вакыты җиткәч яңгырын бирә, карын яудыра. Шулай ук җил давыллар да җибәрә. Менә шушы бөтен нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән булганга инде без аны нишлибез? Мактыйбыз. Хурлыйбыз. Әмма кеше сорау биргән, ни өчен бәла казалар җибәрә ди. Аллаһ Тәгалә иң гадел хөкем иясе. Ул һәр вакытта да белә, кайчан сынау җибәрергә, кайчан тынычлыкта яшәтергә. Чөнки менә бу сынаулар, менә бу югалтулар, бәла каза булмаса, кеше рәхәтлекнең нәрсә икәнен белмәс иде. Шулай бит, ул акны карадан аера белмәс иде. Шуңа күрә акны карадан, караны актан аерыр өчен Аллаһ Тәгалә акны да, караны да бар иткән. Яхшылыкны да, начарлыкны да бар иткән. Һәм галәмин диде, галәмнәрнең диде. Карасак, кеше галәм, ягъни дөнья дигән сүз. Кеше дөньясы бар, хайваннар дөньясы бар, фәрештәләр дөньясы бар, җиннәр дөньясы бар, үсемлекләр дөньясы бар, төрле планеталар дөньясы бар. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә менә шушы дөньяның барчасының да хуҗасы, идарә итүчесе. Һәм шушы дөньяларны биргән безгә уйланыр, фикерләнер өчен дә. Ва фил арды аятул лил муқинин ва фи анфусикум афала тубсирун. Менә бу бар дөньяда да ди, күктә дә диме, бик галәмәтләр, билгеләр ята ди. Уйланучы, фикерләүче кешеләр өчен ди. Хәтта үзегездә дә ди. Сынап та караса, Аллаһ Тәгалә ничек безне камил рәвештә яраткан. Шулай бит, берәр җир киселде икән, ул вакыты белән ул яра төзәлә, үз-үзен давалый. Шулай бит. Хәтта агу керсә дә, анда теге отравление булса да, ул вакыты белән андагы булган безнең ниләр, эчебездә булган микроблар дигәндә, менә бу организмнар, шушы иммунитет сугыша, үтерә һәм үз-үзен давалый. Сөякләр сынса, шулай бит, үз вакыты белән үз-үзен ялгый. Уйлап карасаң, карагыз, нинди субханалла, анда йөрәкне алсак та бер туктаусыз эшли, шулай бит, бер кайчан ял итми. Күпме, ничә литр канны чистартып тора, эшләтеп тора, куып тора. Һәм уйланырга кирәк, бу галәмнәрне карасаң, шулай бит, ничек төгәл итеп планеталар үз күчәрендә әйләнә. Ничек итеп алда сөйләгәнчә бер орлыктан күпме ризык барлыкка килә. Бөтенесе билге аят, моның бөтенесендә бар итүчесе булу турында. Әм хулиқу мин гайри шайин әм хумул халиқун ди. Менә бу тиктималдан гына үзе генә бар ителдеме әллә ди. Әмма үзегез бар иттегезме шушы галәмнәрне ди, Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Әмма менә хәтта путларга табынучы мөшрикләрдән да сорагач, وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Кем шушы күкләрне, җирләрне бар итте дип, алар һичшиксез Аллаһ дип әйтерләр. Ягъни бөтен аяк акыллы, теге башы эшләгән кеше, ул аңлый шушы галәмнәрне тиктималдан гына үзеннән-үзе генә барлыкка китермәде. Аның бар итүчесе бар. Чөнки һәрбер дөнья йөзендә булган һәрбер нәрсә күрсәтә аның бар итүчесе.
аны идарә итүчесе, аның хуҗасы барлыгын. Ничек инде менә бер орлыкны гына җиргә салабыз, җир белән реакциягә кереп, яңгыр Аллаһ Тәгалә яудырып, төрле безгә җиләк-җимешләр үсеп чыга. Бер кечкенә генә нәрсә, уйласаң бит инде бик гаҗәеп. Шуңа күрә менә бөтен нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән башка шушы галәмгә керә инде. Һәм бөтен шушы Аллаһ Тәгалә тирә-якка төрледән-төрле менә бик төрле үсемлекләр, чәчәкләр барлык әйтергән. Шулай бит инде. Берсеннән-берсе матур чәчәкләр. Шулай бит. Кайберсеннән тәмле исләр дә килә әле. Уйланыр өчен фикерләр ничек инде менә шушындый төрле матур гүзәллек үзеннән-үзе генә тиктомалдан гына барлыкка китә. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шуны матурлыкны бар иткән кешегә уйланыр фикерләр өчен. Ничек Анкабут сүрәсенең 43-нче аятында әйтә бит. وَتِلْكَ أَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ ди. Менә без ди бу мисалларны, гыйбрәтләрне кешеләр сабак алсын өчен җибәрәбез ди, китерәбез ди. Аларны фақат белемле, зиһенле кешеләр генә аңлар ди. Без әгәр дә белемле икән, зиһенле икән, без шушы мисаллардан гыйбрәт алып уйланырга, фикерләргә тиешбез һәм карап тагын да Аллаһның шушы аятларын, билгеләрен, мөгъҗизаларын карап безнең иманнарыбыз, тақвалыгыбыз тагын да артырга тиеш. Һәм менә бу камил җир шары тиктомалдан берничек тә инде барлыкка килә алмаганы турында. Һәм менә шуңа күрә шушы аятны укып та Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин дип, барча мактау галәмнән Раббысына булган Аллаһка тиешле дип, безнең хушуклыгыбыз намазыбызда тагын да артырга тиеш шушы галәмнәр турында, шушы дөньялар турында уйланып. Һәм икенче аят инде Ар-Рахмани Ар-Рахим. Ул рәхмәт иясе, ул рәхимле. Моның тамыры бер рәхмә, рәхимлелек, рәхмәт иясе. Аллаһ Тәгаләнең шушы ике күркәм исеме бар. Икесе дә тагын кабатлыйм, рәхмә, рәхимлелек, рәхмәт сүзеннән алынган. Әмма Рахман белән Рахим әзрәк кенә аерыла. Аларның үзенчәлекләре бар. Рахман Аллаһ Тәгаләнең, ягъни бу дөньяда барча җан ияләренә, кафирлармы, имансызлармы, атеистлармы, мусульман булганына да тиз итеп бирелә. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу дөньяда барча мәхлукатка да рәхимле. Ризыгын да бирә, һавасын да бирә, суын да бирә. Аллаһны инкар итеп, гомерендә бер тапкыр сәҗдә кылмаган булса да, бөтен нәрсәгә Аллаһ Тәгалә бу дөньяда рәхимле бирә. Әмма Рахим, рәхимле, бу бары тик кыямәт көндә мөэминнәргә генә булачак моның рәхимлелеге, моның рәхмәте. Кафирларга, имансызларга инде Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә рәхим булмаячак, рәхимле булмаячак. Менә бит кеше шуңа күрә сорау бирә. Ни өчен соң Аллаһ Тәгалә бар икән, бу бозыклык ияләренә дә, фәхешлек ияләренә дә, атеистларга да, Аллаһны инкар итүчеләргә, имансызларга да, берни изгелек кылмаучыларга да менә ни өчен? Ризыгын да бирә, байлыгын да бирә, шулай бит инде киемен дә бирә, йортын да, машинасын да. Бөтенебез байлый менә матди яктан гына. Юк. Безнең бит әле бу дөнья белән генә тормыш шикләнмәгән. Безнең әле мәңгелек тормыш бар. Һәм Аллаһ Тәгалә андый кешеләргә гадел иясе кыямәт көндә инде рәхимле булмаячак. Аларга каты газап әзерләнгән. Аллаһ Субхану Тәгалә бит инде Куръанда да әйтә, Али Имран сүрәсенең 106-107 аятында Яума табиядду уҗуху ва тасвадду уҗух. Шундый көн җитәчәк ди, анда ди кешеләрнең йөзләре я агарачак ди, я каралачак ди. Фаммаллазина сваддат уҗухухум акфартум ба'да иманикум фазуqu азаба бима кунтум такфурун ди. Кемнәрнең йөзләре каралады, сез ди иманнан соң күферлеккә төштегезме ди? Менә ди Аллаһ Тәгаләнең ди газабын татыгыз әле ди. Менә сез ди кыямәт көндә инкар итәегез ди. Менә ди хәзер ди кыямәт көндә шушы газапны татыгыз әле ди. Ягъни кафирләр турында әйтә. Ягъни бу вакытта рәхимлелек булмаячак кемнәргә? Имансызларга. Ва аммаллазина бiyaddat уҗухухум, әмма ди кемнәрнең йөзләре агарады, фи рахматиллах. Аларны карагыз, рахматиллах, рахма. Аллаһның рәхмәтендә, Аллаһның рәхимлелегендә булырлар ди. Һәм нәрсә ди?
Алла Субхана тәала хум фиха халидун, һәм алар анда ди мәңге калырлар ди. Шуңа күрә менә бу һәм икенче Анкабут сүрәсенең 21-нче аятында да Алла Субхана тәала әйтә: "Ю'аззибу ман яша'у ва ярхаму ман яша'у". Аллаһ Тәала кемне тели газаплый ди, ва ярхаму рахимле була ди, шулай кемгә тели ди. Монда күрсәтә, шулай кыямәт көндә Аллаһ Тәала рахимле булачак. Кемнәргә генә? Мөселманнарга гына. Кемне тели газаплый, кемне тели нишләтәчәк? Мәгъфирәтенә, рәхимлелек астына алачак. Бу инде мөэминнәргә, үзенә ибадәт кылучыларга гына каралган. Һәм шулай кайбер вакытта әйтә бит кешеләр, менә бу хәтта ди, бу дөньяда да мөэмин мөселманнарга да сынау килә ди. Шулай бит инде авыр туганда, бәла каза яки булмаса да якынын югалтырга мөмкин бит инде. Аллаһ Тәала шушындый сынаулар белән шушы мөэмин мөселманга шулай рәхимлелек күрсәтә. Ничек итеп бу дөньяның сынавы, нинди генә иң куркыныч авыр сынау булмасын, ул кыямәт көненең газабына караганда ул бик җиңел. Ул мамык кебек, бик җиңел, бик йомшак кына бер нәрсә. Чөнки кыямәт көненең дәһшәтле, куркыныч кыямәт көненең караганда күпкә авыррак, күпкә куркынычрак. Бу дөньяда проблема ничек булса да сабыр итеп, онытып, түзеп, узып җибәреп була. Китеп барып була, кем беләндер сөйләшеп, ул проблеманы чишеп. Кыямәт көндә бит юк. Бер кая качып булмаячак, бер кая китеп булмаячак. Самолетларда ишмәячак анда. Визаларда алып булмаячак. Откупиться итәргә анда ришвәт алучы судьялар да, яклаучы ялларга адвокатлар да булмаячак. Бу дөньяда ничек булса да әле проблеманы чишеп була. Әмма шушы сынаулар килә бу дөньяда, менә безнең гөнаһларыбызны ярлыклап, кыямәт көндә хәлебезне җиңеләйтер өчен. Чөнки бит ма юсибул муъмин минал хам вал гам вала аза илля каффараллаху биһи анху. Менә бер мөэмин мөселманга кайгы хәсрәт килмәсен ди, күңел төшенкелеге булсынмы ди, берәр зыян килмәсенме ди, Аллаһ Тәала аның сәбәпле ди гөнаһын гафу итә ди, кичерә ди. Шуңа күрә менә бу дөньяда ул вакытлыча гына сынау килә, һәм ул сынау аша безнең гөнаһларыбыз ярлыклана, кичерелә. Һәм шуның сәбәпле инде без нишлибез? Аллаһ Тәала дәрәҗәбезне күтәрә, кыямәт көндә гөнаһлардан арындыра, чистарта. Шуңа да безгә менә бу Аллаһ Тәала бу дөньяда да һәм ахирәттә дә рәхмәтенә, рәхимлелегенә ирешәсебез килсә, безгә нишләргә кирәк ине? Һичшиксез иман китереп, аңа ибадәт кылырга, изгелекләр кылырга. Һәм өченчесе инде, тагын әле өмет итәргә кирәк. Аллаһ Тәала рәхимле бит, ул гөнаһларны гафу итүче, безне өмет уята торган. Хаталандык икән, ялгыштык икән, төшенкелеккә бирелмәскә, Аллаһ Тәала рәхмәт иясе, гөнаһларны ярлыклаучы, мине кичерәчәк, гафу итәчәк дип тәүбәгә килеп, изгелекләр кылырга башларга, Аллаһка кайтырга. Һәм өченче аят инде Малик яумиддин. Ул кыямәт көненең патшасы. Ягъни кыямәт көненең булачагына, үлгәннән соң терелеп, яңадан без Аллаһ хузурына барып, гөнаһларыбыз өчен, бу дөньяда эшләгән гамәлләребез өчен хисап кылынуыбызга без ышанырга, инанырга, иман китергә тиешбез. Ул иманыбызның бер әркәне дә булып тора, үлгәннән соң терелүгә, кыямәт көненең булачагына. Ягъни бу дөнья белән генә тормыш шикләнми, әле бу дөньяда кылган гамәлләребез өчен җавап тотасы булуына без ышанырга тиешбез. Һәм Аллаһ Субхана Тәала менә Инфитар сүрәсенең 19-нчы аятында да әйтә: "Яума ла тамлику нафсун ли нафсин шай'a вал амру яума изи лиллаһ". Ул шундый бер көндер ди, һичбер кеше ди, икенчесенә ди, һичбер нәрсә белән дә ярдәм итә алмас ди. Ул көнне хөкем бары тик бер Аллаһ тарафында гына булыр ди. Карагыз, нинди куркыныч көн. Шулай. Ул куркыныч, әмма ул куркыныч булачак кемнәргә генә? Имансызларга, Аллаһны инкар итүче, Аллаһка ибадәт кылмаучы, хәләлне харамнан аермаучыларга, гомумән Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп яшәмәгән кешеләргә. Кем инде Аллаһ Тәгалә итагать итеп буйсынып яшәде икән, һичшиксез мондый кешегә җиңеллек булачак.
гаделлек булачак. Һәм нәрсәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай ук Гафир сүрәсенең 17-нче аятында әйтә: "Туджза куллу нафсин бима касабат, ла зулма al-yawma инналлаһа сари'ул хисаб". Ул көнне һәр кемгә үз кылганнарының җәзасы гына бирелер. Нәрсә эшләдең? Шуның өчен генә син үз эшең өчен генә җавап тотачаксың ди. Бу көнне беркемгә дә гаделсезлек кылынмас ди. Бу дөньяда бит инде судларда дигек шулай бит инде кеше белән аралашканда гаделсезлек булырга мөмкин, зөлемлек кылырга мөмкин, бер хаксызга утыртырга мөмкиннәр, бер хаксызга гаепләргә мөмкиннәр. Кыямәт көндә юк. Бар нәрсәдә гаделлек белән булачак. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә бары тик эшләгән өчен генә җавапка тартачак. Һәм бу безне кыямәт көненә инде ышану ул бер яктан безне нишләтә? Куркыта. Тукта әле, хисап кылыначак көн бар бит. Ул көндә әле туган баланың да чәчләре агар. Ул көндә ана кеше газиз баласын да, күкрәк имезгән кичкенә генә баласын да ташлап качыр. Карагыз, ни куркыныч көн. Моны әни кешеләр бик яхшы аңлый. Шулай ничек инде күкрәк ашаган баланы ташлап качып була. Шулай бит, ул шундый кадерле, ул шундый яраткан, ул шундый газиз, ул шундый тәмле бала. Шулай бит. Әмма кыямәт көне шундый куркыныч булыр, дәһшәтле көн. Хәтта пәйгамбәрләр дә Аллаһумма саллим диләр. Эй Раббым, сакла мине ди. Нинди кара нык таулар, таштан иелгән нык таулар. Хаҗга барган булсагыз, гомрәгә бар. Күрез анда ташлар, таулар шундый нык таштан, каты плитәләрдән ясалган. Шушындый ташлар да мамыкка әйләнер. Карагыз, нинди куркыныч җир тетрәүләр булыр. Шуңа каты җир тетрәү булыр, бөтен нәрсә ишелеп бетеп, ниме? Мамыкка әйләнер. Әле җир тетри бит, куркабыз. Шулай бит, әле бөтен нәрсә ишелеп бетми анда. Иләр кала, нык-нык биналар кала, таулар кала. Әмма кыямәт көне бөтен нәрсә, шуның хәтле каты җир тетрәү булыр, бөтен нәрсә ишелеп бетер. Һәм шушы кыямәт көне ышану да безне гамәл кылуга этәре. Гамәлгә этәре. Әгәр дә без ышанабыз дибез икән, кыямәт көн була. Әгәр дә гамәл кылмыйбыз икән, димәк без чынлап торып әле 100% инану белән бер шиксез ышанмыйбыз. Һәрбер ышану Аллаһка булсын да, кыямәт көне булсын да, ул гамәлгә этәрергә тиеш. Әгәр дә гамәлгә этәрми икән, димәк без әле ялганчы гына. Без әле Алла сакласын 200 булырга мөмкин. Тел белән әйтәбез, ә калептә бушлык. Чөнки менә кыямәт көннең ышануының да файдасы безгә яхшы якка үзгәрергә. Һәм куркып гамәлдән тыелу, гынахлы гамәлдән тыелу. Чөнки менә хәдисләргә карасак, бик күп хәдисләр килә. Нәрсә дип? Менә бар бит: "Ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир фалью'за джаруху". Это Бухари һәм Муслим җыентында килә бит хәдис. Кемде Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди, инана икән ди, күршесенә зыян салмасын ди. Нәрсә ди? Димәк, шушы иман, шушы кыямәт көненә ышану безне эшләтергә тиеш нәрсәгә? Күршеңә зыян салмаска. Ва ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир фальюкрим дайфаху ди. Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди, ул кунагына сый хөрмәт күрсәтсен. Яни ашатсын, эчертсен, теге хөрмәтләсен. Яни иман һәм кыямәт көненә ышану этәрә нәрсәгә? Кунагыбызны хөрмәт итәргә, аны яратырга, аны ашартырга, аны эчертергә. Ва ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир фальякул хайран ау лиясмут. Кемде Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанды икән ди, ул ди хәерле сүзләр генә сөйләсен ди, яхшы, файдалы, яки бер нәрсә дәшмәсен ди. Димәк, шушы кыямәт көненә ышану, Аллаһка ышану безне телебезне контролировать итәргә, телебезгә хуҗа булырга этәргә тиеш. Яки икенче хәдистә килә, мәсәлән, хатын-кызларга кагыла, шулай Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдис. Ла яхиллу лимраати ту'мину биллаһи вал яумил ахир ди, хатын-кызга, Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанган хатын-кызга ди,
Нәрсә ди? Ан тусафира масирата яум ва лейла лейса ма'аха хурма ди. Көн һәм төн булган сәфәргә ди, ягъни бер көн һәм бер төн бара торган сәфәргә ди, махрамсыз, ягъни аны яклаучы, саклаучы әтисе яки анда ире, яки зур яшькә җиткән малае, яки бабасы, абыйсы булмыйча ди, сәфәргә чыгарга ярамый ди. Ягъни нәрсә ди? Әгәр дә мөмин хатын-кыз ди Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди, чынлап торып ди, ул нәрсәгә тәргә тиеш? Ул сәфәргә, ерак карага инде безнең сәфәр бит инде якынча 80-90 километр дип атала инде, менә шундый арага сәфәргә ди яклаучысы, ягъни махрам. Аның махрам хатын-кызның бит инде динебездә яклаучы, саклаучы бар. Һәр вакытта да ул кемнеңдер яклау, саклау астында булырга тиеш. Дин ничек хатын-кызның дәрәҗәсен үстерә. Шулай бит. Аны әйткән булалар, хатын-кызга берни хак юк дип, киресенчә дин ул хатын-кызның бик дәрәҗәләргә күтәрә. Әнинең дәрәҗәсе әтинекенә кара 3 тапкырга өстенрәк. Хәтта менә юлга чыкканда да Аллаһ Тәгалә ни өчен? Карагыз. Аллаһка иман белән һәм кыямәт көне белән. Нинди бик иманның нигезләре белән куркыта һәм өнди. Сәфәргә чыкмасын ди бер үзе генә ди. Чөнки бит хатын-кыз ул иратка караганда зәгыйфрәк, эмоциональ яктан да, физик яктан да. Шулай бит? Аны рәнҗетергә дә мөмкин, теләсә инде сүзләр әйтеп, куркытырга да мөмкин. Алла сакласын, көчләргә дә мөмкин, кыйнарга да мөмкин. Шуңа күрә менә юлда шундый хәүф-хәтәр булмасын өчен аның һәр вакытта да яклаучы булырга тиеш. Аны яклап сүз әйтер өчен, аңа кул сузмасыннар өчен. Һәм менә шушы безнең иманыбыз, кыямәт көне ышану, ул безне гамәлгә терергә тиеш. Һәр вакытта да. Һәм менә без әгәр дә чынлап торып кыямәт көненә ышанабыз икән, менә шушы аят, кыямәт көненең патшасы дип шулай бит, Малик Яумиддин. Ул кыямәт көненең патшасы, ягъни Аллаһ Тәгалә безне гөнаһлардан тыеп кала. Карагыз, кешенең яшәгәндә ике пар канат кебек безне яшәтергә тиеш. Берсе өмет, берсе курку. Кошның да ике канаты бар, самолетның да ике канаты бар. Берсе белән генә яшәп булмый. Өмет белән дә яшәп булмый, курку белән дә яшәп булмый. Икесе дә кирәк. Ничек итеп? Әгәр дә без менә дингә хәтлек тигән шушы хакыйкатьне аңлаганчы гөнаһлар кылдык икән, без өметләнергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә шушы Аллаһ юлына баскач, намаз укый башлагач, ураза тота башлагач, садакалар биргәндә, уразалар тотып һәм башка изгелекләр кылгач, Аллаһ Тәгалә безне гафу итер дип, тәүбәгә килгәч, истигъфар кылгач, моңарчы эшләгән гөнаһларны гафу итер дип өметләнәбез. Әгәр дә инде менә безгә берәнинди сайлау хокукы бирелде икән, менә шушындый эшкә керергә, шулай бит анда харам белән бәйле булган. Яки бер дустыбыз чактырды, әйдән дә бер кеше юк, барып төрле әйберләр урлап кайтабыз әле. Яки янда менә мәҗлескә чакыралар, хәмер мәҗлесенә, шулай бит өстәлдә хәмерләр бар ди, янда төрле ярамаган күңел ачулар бар ди. Һәм менә шушы аят безне куркытып, туктатып калырга тиеш. Тукта әле. Бу гамәлне эшлими икән, Аллаһның газабына дучар булам бит. Тукта әле. Кыямәт көндә бик каты газап булырга мөмкин бит, шушы гөнаһны эшләсәм дип безне куркытып калырга тиеш. Ягъни гөнаһ ялгышып, онытып, гафиллеккә чумып калдык икән, без өметләнергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә рахимле, гафу итә дип. Ар-Рахман ар-Рахим. Әгәр дә әле бер нәрсә эшләмәдек икән, сайлау бар икән безнең алдыбызда, без шушы аят белән инде гөнаһ кылудан туктап калырга тиешбез. Тукта, кыямәт көне алда бит әле, шушы курку безне туктатырга тиеш гөнаһ кылудан. Менә шуңа күрә без күп кенә дуаларда да шушы кыямәт көне газабыннан саклап Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, дуа сорыйбыз бит, шулай бит, йоклар алдыннан да Аллаһумма кини азабака яума таб'асу ибадак дип Абу Дауд җыентында килә торган хәдистә. Бу дуаны ятлап, безгә йоклар алдыннан шушы дуаны әйтеп ятырга кирәк. Аллаһумма кини азабака яума таб'асу ибадак. Аллаһумма, эй Аллаһ, Раббым,
Кулларыңны терелткән көндә, ягъни кыямәт көнендә мине үзеңнең газабыннан сакласаң иде дип. Һәм шулай тәшәһүдтә без әйтәбез, шулай бит. И Раббым бер Аллаһ ничибез теге тәшәһүдтән соң, салаватлардан соң Пәйгамбәр саллаллаһу шулай ук саклау, яклау сорарга кушты 4 нәрсәдән. Шулай бит? Нәрсә диде? Фалистаъз биллаһи мин арба яқул ди. Тәшәһүдтән соң намазда салаваттан 4 нәрсәдән саклау, яклау сорагыз ди. Аллаһумма инни аъузу бика мин азаби җаһаннам. И Раббым, мине җаһаннам газабыннан сакласаң иде дип. Ва мин азабил кабр, кабрның газабыннан. Кабргә киреп яткач бит шулай ук. Әгәр дә кеше имансыз булды икән, Аллаһка итаат итмәде икән, кабр газабы да көтә. Ва мин фитнатил махья вал мамат. Мине дә шушы дөньяның фитнәсеннән һәм үлем фитнәсеннән сакласаң иде. Ва мин шарри фитнатил масихид даҗҗал. Һәм даҗҗал фитнәсеннән мине сакласаң иде дип без Аллаһтан яклау, саклау сорыйбыз. Аллаһ Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, менә шушы 4 нәрсәне саклау сорагыз дип. Шуңа күрә менә бу дуганы да Аллаһумма инни аъузу бика мин азабил җаһаннам ва мин азабил кабр ва мин фитнатил махья вал мамат ва мин шарри фитнатил масихид даҗҗал. Бу дуганы ятлап тәшәһүдтән соң, салаваттан соң әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә безнең шушы кыямәт көненең газабыннан сакласын өчен. Һәм гомумән кыямәт көненең турында безнең укысыбыз, беләсебез килсә, менә Инфитар, Тәквир, Иншиқақ сүрәләрендә, кыска сүрәләр бар бит безнең җүз-гаммада, соңгы 30 җүздә. Менә ничек башлана ул, ничек була ул, нәрсә була ул, күбрәк шушы сүрәләрне без укып, фикерләп, яның тәрҗемәсен, тәфсирләрен карап укырга кирәк инде. Кайберәтте тәрҗемәдә әле укып аңлап бетермәскә мөмкин, шуңа күрә тәфсирләрен карап укырга кирәк, фикерләргә кирәк. Менә монда сүрәтләнә, ничек кыямәт көне булачак. Безнең бит кыямәт көне турында, җәһәннәм турында, җәннәт турында, кыямәт көндә була торган мизан, үлчәү, сират күперләре турында язылган китаплар бар галимнәрнең. Шуңа да безгә тагын да яхшырак аңлар өчен шушы китапларны инде укырга яки шушы сүрәләрне укып фикерләргә, уйланырга кирәк. Күбрәк инде нишләр өчен? Бу көнгә әзерләнер өчен. Әгәр дә белеп мәгълүматың була икән, син әзер буласың. Шулай бит. Шуңа күрә менә бу кыямәт көненә, ахыр көнгә иман китерү дигән сүз, ул үлгәннән соң барча була торган нәрсәләргә ышану. Чөнки бит әле үлгәннән соң безнең кабердә булачак вакыйгалар да бар. Яки кабердә җәннәтне карап рәхәтләнеп яту, яки җәһәннәмне карап газапланып яту. Безнең гамәл дәфтәрләрен бирү бар. Шулай бит, уң яктан бирсәк уңышта булабыз, сул яктан бирсәләр аянычты, хәсрәттә булачакбыз. Безнең мизан бар, бөтен гамәлләребез үлчәүгә куеп үлчәнәчәк. Шулай бит, әгәр дә үлчәүебез изгелекләрдән авыр булса, без җәннәткә керәбез. Әгәр дә инде шушы җиңел булып инде гөнаһлы як баса икән, без җәһәннәмдә булабыз. Шулай сират күперләрен үтү бар. Шунда төрле вакыйгалар бар. Һәр без бөтенесенә дә инде ышанырга тиешбез. Менә бу үлем киләчәген беребез дә белмибез. Һәм ул һәр кешенең әҗәле үз вакытына язылган. Һәм ул бернинди экономический кризисларга да, ул бернинди сугышлар белән дә бәйле түгел. Әгәр дә кешегә язылган икән, 70 ел, 80 ел, 90 ел яшәргә, дөньяда нинди генә вазгыять булмасын, ул шушы язылганча гомерне яшәячәк. Беркемнең дә бер сәгатькә дә алга да, артка да китмәячәк. Ликулли әҗәлин китаб. Һәрбер кешенең әҗәле язылган. Фәиза җа әҗәлухум ла ястахируна са'ада. Кешенең әҗәле җитте икән ди, ул бер сәгатькә дә кичеректелмәс ди. Һәм вала ястақдимун. Кичеректелмәс ди, һәм алга да бармас ди. Син алдан да үлмәссең ди, соңа да калып үлмәссең ди. Араф сүрәсенең 34 аятында. Менә шуңа күрә, менә безгә күбрәк борчылырга, кайгырырга кирәк шушы көн өчен. Бу дөньяда нинди генә вазгыять булмасын,
Бәрібір бұл дүнияның проблемасы ничек булса да чишеп чыгып була. Һәм бу дөньяда нәрсә генә булмасын, ул авырлык вакытлыча. Инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Дөреслекдә авырлыктан соң җиңеллек, һәм хаклыкта да дөреслекдә дә авырлыктан соң җиңеллек килә. Әмма менә кыямәт көне мәңгелек дөньяда, ул вакытта инде вакытлыча дигән әйбер бетәчәк, ул вакытта уже мәңгелек булачак. Шуңа күрә менә бу дөньяда без ничек әзерләнәбез, ничек үзебезгә хисап кылабыз, ничек үзебезне тотабыз, ничек без әзерлибез, кыямәт көнендә инде менә күренәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте бит, Зәлзәлә сүрәсендә шулай бит: "Фәмән яъмәл мисқала зарратин хайран ярах", кем дип бу дөньяда тузан бер тәхәллүккә бер игелекле, яхшы, хәерле гамәл кылай икән, ул аны кыямәт көне һичшиксез күрәчәк. Шуңа күрә бер гамәлгә дә кимсенеп карарга кирәкми. Бу гына кичкенә инде, бу гына инде күренмәс инде дип хәтта кардәшеңә елмаюны да. Һәм шулай бер генә гынахка да, бу кичкенә генә гынах, бу инде күренмәс, беленмәс инде дип кимсетеп карарга ярамый. Чөнки кыямәт көндә шушы кичкенә генә гынахның да әсәрен без күрәчәкбез. "Ва ман я'мал мисқала зарратин шарран ярах", ди. Кичкенә генә тузан бер тәхәллүк кенә гынах кылынса да, ди, кыямәт көндә ди күрәчәксез, ди. Шуңа күрә менә бу кыямәт көне турында, мәңгелек тормыш турында уйланыйк. Без кызганычка каршы бу дөнья белән генә яшибез, бу дөньяны гына уйлыйбыз, бу дөнья өчен генә без эшләргә тырышабыз. Әмма инде шушы вазгыять, шушы менә төрле сынаулар безне уйландырырга тиеш. Без бит мәңгелек әле тормышка барабыз. Менә анда без ничек барабыз? Нинди гамәлләр белән барабыз? Нинди иман белән барабыз? Безнең ышануыбыз шушы гамәлләргә этәрәме? Яки инде безнең ышануыбыз телдә генәме? Акыры менә ул бөтен ышанулар безне гамәлгә этәрергә тиеш. Шул вакытта гына бу ышануыбыздан файда булачак. Шуңа күрә менә бу 3 аятның тәфсире булды. Шушыларны инде без укып, иң беренчесе Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин, барча мактау галәмнән Раббысы булган Аллаһка тиешле, Ар-Рахманир Рахим. Ул рәхмәт иясе, ул рәхимле. Малик яумиддин, ул кыямәт көне патшасы. Ди файдалар алдык, барча галәмнәрдә Аллаһ Тәгалә ул гына идарә итә. Шуңа күрә аның белән генә күңелне бәйләргә кирәк, аннан гына сорарга кирәк, аңа гына өмет итәргә, аннан гына өмет итәргә, аңа тәвәккәл кылырга. Ар-Рахим, рәхимле, шәфкатьле дидек, шулай бит инде, ул гөнаһларны ярлыклаучы, гафу итүче, һәм кыямәт көне патшасы дидек, ул газапка да тартучы, ул җәзасын да бирүче. Шуңа күрә безне куркытырга да тиеш. Безнең шуңа күрә менә күңелне бәйли торган бик көчле аятлар, һәм намазда укыганда да шушы аятларны фикерләп, уйлап, хушук белән укысак, без намазыбыздан тәм табачакбыз, һәм шулай ук әле тормышыбызны да нурландырачакбыз. Бу аятлар безне гамәлгә этәрергә тиеш, яхшы якка. Күңелне Аллаһ белән генә бәйләргә, бүтән беркем белән дә түгел. Өметләнергә Аллаһтан гына, һәм куркырга кемнән генә? Аллаһ Тәгаләдән генә. Чөнки Аллаһ теләми икән, бер кеше беркем дә зыян сала алмый. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк хидayat бирсен, шушы аятларны аңлап, мәгънәләренә төшенеп, аның белән инде гамәл кылып яшәргә, үзебезне гөнаһтан тыярга һәм киресенчә изгелеккә үзебезне этәрергә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.